Арчада, Габдулла Тукайның туган җирендә. Бүген Габдулла Тукаебызның туган көне. Менә сезгә бәләкәй генә күчтәнәч. Менә Туган тел, ни матур тел, әткәм әнкәмнең теле. Дөньяда күп нәрсә белдем син туган тел аркылы. Сезгә күчтәнәч. Бер генә куплет. Менә, аһа. Җәй көне, җәй көне эссе һавада мин суда йөзәм, коенам, чәчрәтәм, уйныйм, чумам һәм башым белән суны сөзәм. Шул рәвешчә бер сәгать ярым кадәрле уйнагач, инде шаять, бер сәгатьсез тирләмәм дип уйлагач, йөгереп чыктым судан, тиз-тиз киендем өс-башым, куркам үзем әллә нидән, юк янымда юлдашым. Шул рәвешчә бер сәгать ярым, ой, и дальше бик озак. Тукайның бер шаян шигыре. Давай. Пушкин илә Лермонтовтан үрнәк ала, әкрен-әкрен үргә таба үрләп бара. Мин дә шул үргә менеп бер кычкырыр идем, биек җир бит, егылырмын дип шүрләп калам дигән. Так, бәләкәй генә күчтәнәч. Безнең Артында бардыр бер авыл кырлай диләр. Җырлаганда ки өчен тавыклары җырлай диләр. Гәрчә анда тумасам да, мин бераз торган идем. Җирне әз-мәз сукалап чәчкән идем, урган идем. Ул авылның һич онытмыйм, һәр ягы урман иде. Ул болын яшел үләннәр.